Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе хөрмәтле милләттәшебез Зәйнәп Кашаф кызы Байбулатова хөрмәтенә яңгырый. Бүген ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур юбилее белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наил, балалары Камил, Рәсим һәм Әминә, шулай ук яраткан әти-әнисе, сеңелләре Рәшидә, Галия, энесе Наил гаиләләре белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1976 елның 27 гыйнварында гаиләдә беренче гүзәл чәчкәбез булып кызыбыз дөньяга аваз салды. Бала чактан ук бик акыллы, тырыш, тыйнак булып үсте. Үзеннән соң туган 2 сеңлесен, бер энесен карарга да ярдәм итте. Мәктәпне тәмамлап, Сингели шәһәренең педагогия училищесында белем алды. Кызыл диплом белән аны да тәмамлап, белем алуын Ульяновск дәүләт педагогия институтында дәвам итте. Кулына дипломын алгач, Зур Ширклей мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып хезмәт юлын башлап җибәрде. 1997 елда үзенең яраткан тормыш иптәше, киявебез Байбулатов Наил Халим улын очратып, матур гаилә кордылар һәм язмыш сылтабы буенча Самара өлкәсенең Кинель шәһәренә күчеп киттеләр. Бәхетебез булып артлы-артлы 3 балалары туды. 2 уллары, бер кызлары аларның да, безнең дә сөенечләребез булып яшиләр. Шәһәргә күчеп киткәч, ул гомерен гаиләсенә багышларга булды. Өйдә торып уңган хуҗабикә, яраткан хатын һәм газиз ана булып яши. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да, әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ару эстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан изелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин аңа. Гомерлеккә ярым булдың, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсең дә кичә генә күрешкәндәй яшниек. Кадерле без. Юбилей дигәннәре төрле була. Тик 45 яшьлек юбилейда хатын-кызларны пешкән җимеш белән тиңлиләр. Бушка түгел бу тиңләү. Син дөрестән дә өлгереп җиткән җимеш сыман, бик матур булып гомер уртасына якынлашасың. Күпме генә авыр икәнен белсәк тә, балаларың өчен алга таба карап яшәргә тырыш. Ә без һәр чак синең янәшәңдә булачакбыз. Тормыш сынауларны сиңа биреп тора. Сабырлыкны синнән күп сорый. Сабыр ит син балабыз һәм югалып калма. Сабыр кеше һич тә хур булмый. Матур юбилеең белән котлап сиңа ихлас күңелдән бәхет, тазалык, саулык һәм гомер озынлыгы телибез. Безнең белән бергә янәшә булып, матур яшигәле. Гомер юлын узган чакта, адашмаска әгәр теләсәң, авыр чакта, үтә авыр чакта, ни эшләргә әгәр белмәсәң, туганыңны искә төшер дә син, кычкыр безгә давыл аркылы. Без килербез, чөнки туганнарбыз, арабызга сыймас ат кылы. Куллар кулда булсын, йөрәкләрдә бер учактан чыксын ялкыннар. Бер учакны кабызганнар гына мәңге туган була, якыннар. Туган көнең белән котлап, бәхетле бул син дибез. Ак бәхетләр һәм уңышлар, тик шатлыклар телибез. Хөрмәтле Зәйнәп Кашафовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бәхеткә төренеп гомер кичерегез. Хәзерге җыр сезнең өчен яңгырый. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем диян. Туган көнең белән котлыйм, җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган
könün yaktı bolsun Karangıda yoğalma Bəxtli bolup paydı türme Sağdışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karangıda yoğalma Qarama ağın sularga yaşligini kızganıp Uttırma tuğan könümde yaşlarine şılanıp İstin jillerin azlap seni Baş istinler kayınlar Sayrar kuşları kayın sayın Sinde yıla sayraklar Bəxtli bolup kaydı türme Sazışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karangıda yoğalma Bəxtli bolup paydı kürme Sağdışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karangıda yoğalma Gözler kebek sarılanla kışlar kebek oğarma Ceyler kebek yağımla bol ümit bağla nazlarga Gelir bəxti bik küttürüp şartlığını da köp bulur Gazitten ken bulak gitken en zor bulak şu bulur Bəxtli bolup paylı kürme Sağdışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karangıda yoğalma Bəxtli bolup paylı kürme Sağdışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun